Мөхтәрәм тамашачылар, тапшырыбызны алға таба дәвам итеп, бүгінгі кешкә килеп ирешкән тәбрикләү хатына тукталыйк. Түбәнсон авылында яшәүче Галимов Илтүзәр Әхмәтхан улының 16 мартта 60 яшьлек юбилее. Кадерле тормош иптәшем әтиебез, бабабыз, син өчен күңелдән юбилейың белән тәбрик итәбез. Сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Әни белән тигезлектә бер-берегезгә терәк, ә безгә балаларыгызга кирәк булып, оныкларыгызга сөйеп, шат күңелле чынлыкка бирешмичә, безне сөендереп, кайгы-хәсрәт күрмей, озын гомер итүгезне, якыннарыңның игелеген күреп, мул тормышта яшәүгезне теләп калабыз. Син гаиләгездә 6 кыз туганга 1 ир туган булгансың. Алар белән бергә шатлыкларны, кайгыларны бүлешеп яшәгәнсең. Киләчәктә дә туганнарыңа сөенеч кенә китереп, аларга ныклы таяныч булып, аларның да ярдәмен тоеп яшәргә язсын. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Без сине бик нык яратабыз. Сиңа рәхмәт сүзен әтиебез белдерәбез туған көнеңдә. Үстердің син бізні кіші итеп, олы рәхмәт барысы үшін дә. Озын ғұмыр берсен Құдай дейбіз, қияш берсен сиңа яқтылық, барлық балаларың, ұнықларың кетірсіннәр бары яқшылық. Иң ізгі тілектер білән тұрмыш іптәшігіз Рәсуле, балаларығыз Ойсылу Айдар, Фердинанд Ольсине, Гүлсылу, ұнықларығыз Ойсіл, Реналь, Сәйіт дейлі. Әлбәттә, яқындарыңыздың шушы матур тілектеріне біз де шын көңілден қушылабыз. Юбилейгыз котлы һәм мөбәрәк булсын. Шатлыкларга күмелеп яшәсең, алда